Бу саясат ачлыкның кайчан тәмамланачагын мин әйтә алмыйм. Спасти татарский язык дигән 17 елда чыккан мөрәҗәгать. Анда без дискуссияга чакырабыз. Чөнки татар теле үлә, менә аны саклап калу өчен без нишләргә тиеш. Һәм шул текстта алар экстремизм табыла. Шул ук вакытта 2004 елдан бирле эшли торган безнең уставка ниндидер экспертиза үткәреп, гаеп табып, ят прокуратура өчен һәм без моңа каршы нәфрәт белдерәбез, кискен каршылык белдерәбез. Экстремист оешма дип әйтерлек берниндидәген дәлиле юк. Бу илдә хукук юклыгын белгертер өчен игълан ителә бу ачлык. Бигрәк тә шушы гадиллекне законлаштырылган конституцияләрне якларга сакларга тиешле оешмалар үзләре боза икән, ул вакытта әлбәттә менә шушында соңгы чара дип әйтәмендә ачлыкка торуны мин кирәк дип саныйм. Без мөселман буларак әлбәттә ачтырырга тиеш түгелбез, безгә ярамый ул. Әмма ләкин безнең мөмкинлек бар, без бит ураза торырга тиеш. Бүгенге секеннән уразага кирдем. Тәүлек буе ач торуны ничектер мөселманнарда ул хупланмый. Шуңа күрә без ураза тотып үзебезнең Аллаһ Тәгаләгә үзебезнең шанышыбызны тапшырсак, Алла Тәгаләнең ярдәме белән без бу эштә җиңеп чыгарбыз дип уйлыйбыз. Бу вазгыятны күп татарлар белә һәм алар безнең яклы. Әмма хакимият инде ул соңгы елларда бер кайчан да безнең яклы булмады. Чөнки без аларны һәр вакыт тәнкыйтьлибез. Чөнки безнең дәүләт шурасы үзенең вазифаларын үтәми, 17 елда дагы бик җиңел генә татар телен укытуны туктаттылар. Конституция язылган, һәрбер милләтнең үзен үзе саклау, үстерү гарантияләнгән дип әйтелә. Законнар моның киресен эшлиләр. Федеративный стандарт дигәнебез ул русский стандарт. Рус теле генә главный, рус халкы гына государство образующий дип конституциягә яздылар. Татар халкын мәхкәмәгә биргән кебек. Татар халкын экстремист дип күрсәткән кебек. Бу дәүләттә, бу режимда хукукый юллар юк диярлек. Ни өчен шулай әйтәм? Чөнки әлегә кадәр булган хөкем процесслары шуны күрсәтә. Безнең хөкемдарлар истән ничек кушалар. Шуны сәяси карарны хукуки карар дип язып игълан итәләр һәм чарасын күрәләр. Үзебез булдырылган юлларын үтеп карадык, әлегә берсеннән дә теге зур уңышка ирешкәнебез юк. Алда көндә без калганнарын да бүтән юлларны үтәргә тырышырбыз. Менә 13 февральдә безнең Корылтай булырга тиеш, Аллаһка буйса, Корылтайда бүтән дөнья татар халкы үзенең фикерен чыгарып, шул фикер дәүләт әһелләренә дә барып җитешеп аңларлар дип шуңа ышанып калабыз. Сәяси ачлык турында Европа депутатларына, Европарламентка хәбәр итәчәкбез. Берләшкән Милләтләр оешмасының кеше хокукларын яклау оешмаларына хәбәр итәчәкбез. Безнең оешма исән калыр дип уйлыйм. Ябырга дигән нәр икән, значит, ябачаклар бернинди хукукка карамыйча, бер нәрсәгә дә карамыйча. Әгәр инде куркытырга гына дигән булсалар, бәлким калдырырлар. Бөтенсе истәгеләрдән тора. Алар нәрсә кушканнардыр судьяларга, прокурорларга. Бу сәясәт ачлыкның кайчан тәмамланачагын мин әйтә алмыйм. 10 көннән ким түгел. Көндез шушында булам инде. Һәм үземнең эшчәнлекне туктамыйм, хәзер тутырмыйм. Хәзер безнең тиздән Корылтай, шул Корылтайга әзерләнәбез.